Яңа ғасыр каналында халқымыздың яратқан тапшыруы Жырлыйық әлі. Әйдәгіз достар біргелі. Жырлыйық әлі. Sağlarmısınız muhterem milletdaşlar, hemmegizge de matur ve sihatli yollar dilep biz başlayız. Elbette indi biz bugün jırlıyız, olağını da tügül rehatlenip bugün açabız, yol etemiz. Bugün bizde beyram, bugün bizde Jırlıyıq. Esselamu aleyküm, jır, monsiyişi, Tatar halkı. Bizden sizge yolkınlı kaynar selam. Hürmetli dostlar, бүгінгі тапшыруыбызны biz Татарстанның халық шағиры Роберт Миннуллин ижатына бағыштайбыз. Аның бик көп шигырьләре композиторларыбызның игътибарын җәлеп иткән. Һәм алар халкыбызның яраткан җырларына әйләнгән. Bugün onlarının koybirlerin biz, hatırlarımızda yaڭartıp gitarbiz. Hazır gaydagizleri bugünkü tapşırığının tüp oyuncuların selamlik, mene onlar özleri. Алар инде көп тамашачыларыбызга таныш шәхесләре. Беренче уенчыбыз Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, композитор Илгиз Закиров. Bu alkışlar sizge, sağ olun Ilgiz efendi. İkinci oyunçubuz, talantlı jırşı kızыбыз, халыкара konkurslar laureatı Aygül Gardislamova. Üçüncü oyunçubuz Татарстанның атказанган артисты Газинур Фарухшин. Көрүгүзчө, бүгүн бизде конакта Роберт Миннуллинның ижатташ достары. Алар белән бергәләп biz аның шигырьләренә иҗат ителгән күп кенә матур җырларны исебезгә төшереп китәрбез. Хәзер әйтегез, үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, Жырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк, инде уенның һәр өлешендә 30 балл алу мөмкинлеге бар. Әлеге кагыйдәләрне инде бүгенге тапшыру кунаклары бездән дә яхшырак белә торгандыр. Ни өчен дигәндә, алар инде бездә беренче тапкыр түгел, шулай бит. Беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә Роберт Миннуллин шигырьләренә язылган җырларны уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, түгел итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Әлбәттә, уен кагыйдәсе буенча дөрес Илгиз абый, кыюрак уен коралын кулга алабыз, һәммәбез дә кулга алабыз, уйнап карыйбыз, җавапның әзерлеген тикшерәбез шулай. Уен коралы белән танышабыз дисәк тә була. Илгиз абыйга якын инде әлеге уен коралы, чөнки ул үзенең баяннары белән килгән. Уен кагыйдәләре аңлашылды. Рәхәтләнеп, беренче өлешне башлыйбыз. Тыңла әле, Тыңла әле, бу кининди җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Нәҗип абый, сүз сезгә, рәхим итегез. Беренче өлеш, беренче көй. Һәм шундук Илгиз абый белеп алды. Әнкәй безне өстеннән алып кайткан. Сара юган иң элек, дөрес әлбәттә. Рәхмәт, алкышлар. Монда беребезнең дә сүз юк, әлбәттә. Беренче итеп Илгиз абыйга 10 балл, калганнар тәбрикли, елмая. Сөенә. Һәм уеныбызның кагыйдәсе буенча без бергәләп җырлыйбыз.
Рәхмәт. Икенче сорауга күчәбез. Әрмисе. Әйе, менә Менә дөрес шулай. эшләде Илгиз абый. Менә Төгәл җавабы өчен Айгөлгә 10 балл истибез. Тәбриклибез, котлыйбыз, егетләр. Үзүзү бизге алкышлык әле җәмәгать, һичшиксез тамашачыларыбыз да әлеге җырны бик сагынганнар, зарыкканнардыр. Чынчылап, хәзерге вакытта сирәк яңгырый торган җырларның берсе яңгырап үтте. 4 куплетлык шигырь һәм күпме мәгънә. Искиткеч. Ә без алга таба барабыз. Беренче өлешнең соңгы кие. Нәҗип абый, сүз сезгә. Айгөл. Ашыкма Айгөл, уйла җырла эчтән генә. Гомерләр үтә икән ул. Әйе. Алкышламыйсыз. Сибаты иткән заман әйтте. Алкышлар Айгөлгә 10 балл өстәле нәтиҗәдә аның 20 балл. Мин Газинур абый белән Илгиз абыйның ни өчен алкышламаганын беләм, чөнки алар шаккатып торалар. Ничек Айгөл шул арада тиз белеп ала, һәм ничек ул аларны шулай истә калдырган, ничек белә ул аларны? Бер кыз була торып, ничек әйттермәсәң инде. Безнең беләбез. Беренче нотасынан белеп торам. Айгөл, молодец. Ихтирам. Бала лауреат булып, канатланып кайтып китсен. Әй, рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт. Җырлыйбыз. Гомерләр үтә икән ул, тәбәк итә икән, яшьлектәге кайнар тиздә, бик озак итә икән. Гомерләр үтә икән ул,
Зур рәхмәт. Менә шулай. Нәрсәдер көтә. Беренче өлешебез азагында да якынлашты һәм көтеп алынган парлак мизгел вакыты Илгиз абый Закировка килеп җитте. Әлбәттә, инде Илгиз абый белән таныштырып туру кирәк түгел. Илгиз абыйны белмәгән кеше юктыр. Дөньяның һәр чигендә Илгиз Закиров исемен беләләр. Шуны гына әйтәсе килә. Илгиз абый инде Роберт абый Миңнуллин белән бик күп бергә иҗат иткән кешеләр. Берничә хатирә белән безне сөендерсәгез иде. Бик рәхмәт. Роберт абый белән без якын дуслар идек, чөнки без якташлар да. Аларның авылы безнең авыллар арасы безнең 3 километрна. Аларның авылы инде Сөннең теге ярында утырса, безнең авылы инде Сөннең бу ягында утыра. Без инде белек чактан ук йөрешеп үскәнбездер дип әйтәм. Шуннан да татар эстрадасында Роберт абыйның сүзләренә мин ялгышып әйтмим, 50%-тан күбрәк җырлар аның сүзләренә язылгандыр. Миңа да Роберт абый сүзләренә күп кенә җырлар иҗат итәргә туры килде. Аның беренче җыры, әгәр мин ялгышмасам, ул җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта дигән җыры. Аны инде безнең менә Газинурыбыз, дустым Газинур, иң беренче дөньяга ул алып чыкты. Бу вакытта бу җырдан аны концертларда 3 мәртәбә чакырып чыгаралар. Шулай бит Газинур. Аннан соң инде Роберт абый аны күреп алып, миңа үзенең җырларын, шигырьләрен тәкъдим итә башлады. Ул вакытта хат язалар юк, конверт белән салалар, телефоннар юк бит инде. Аннан соң инде Сөн буенда туган моңнар, аннан соң Исән сау әни дигән анда Газинур җырлады, Хайдарбеков та күп җыр чыгардылар инде. Менә танылганнарын әйтәм сезгә инде. Танылганны китергәне шул әнкәнең дуалары җыры булды Роберт абыйның сүзләренә. Ул җырны инде хәзер дә радиода бирәләр, ташлаганнары юк. Актуаль җыр. Актуаль булгандыр инде. Гомумән Роберт абый ул җырчы шагыйрь иде. Мин шулай дип атар идем. Ул инде җырлап торган бөтен текстлары, аның калган язган шигырьләре дә аның көйгә салынган сымак. Укысаң артыннан җырлап бара. Менә шундый кеше ул безнең Роберт абый. Милләт җанлыклар. Милләт җанлы, әйе. Рәхмәт, Илгиз абый, шундый матур хатирәләр, искитмәле, бик кыйммәтле хатирәләр әлеге безнең милләтебез өчен. Бик зур рәхмәт сезгә, Илгиз абый. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Тыңлыйсы гына килеп тора сезне, ләкин уен шартлары буенча без инде сезнең хәзер бәхетегезне сынарга тиешбез. Экранга төрле музыка, уен кораллары сурәтләнгән һәм шуның берсен сайлап алып безгә әйтегезче. Мин инде үзем байнес булгаштан ана пишмакта Талиан, яшел Талиан тора. Шуны ачтырга исәп. Яхшы, кулымда да Талиан, гармунчы да. Монда хромка. Әйе. Ашыганы 10 балл. 10 балл. Яхшы, 0 түгел. Тәбриклибез, нәтиҗәдә 20 балл. Айгөл белән тигезләштегез. Парлак мизгел. Kütükən, yaşlıklar ütkən, unutqansındır, sen beni küpütən, unutqansındır, sındır şul sındır, yazmışlar şuldur. Yalgışlar şuldur, unutkan sandır, sındır şul sondur, yazmışlar şuldur, yalgışlar şuldur. Sanıdır, oylamay sanıdır, sındır şu sınıdır, yazmışlar şuludur, yalgışlar şuludur.
Yazmışlar şoladır, yalgızlar şoladır, yaratmaysanıdır, sındırışılısıdır. Yazmışlar şoladır, yalgızlar şoladır, yazmışlar şoladır. Yazmışlar şuladır. Илгиз абый, бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең җырларыгыз мәңгелек. Алар менә шигырь белән көе шундый тәңгәл килеп тора, гел җырлыйсы килеп тора торган җырлар. Рәхмәт булганыгыз өчен. Бу сүзләрдән соң бары тик Илгиз Закиров кына дип хоплыйсы килә, әйтәсе килә һәм алкышлыйсы килә. Рәхмәт сезгә, Илгиз абый. Иҗатыгыз гомерле булсын. Милләтебезне матур-матур яңа җырлар белән, яңа көйләр белән сөендереп торган насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Безне дә онытмагыз. Без алга таба барабыз, хөрмәтле тамашачылар. Алда икенче өлеш. Ул безнең уйла әле дип атала. Димәк, инде бу өлештә безнең төп уенчылар инде тыңламыйлар, яхшылап уйлыйлар. Игътибарыгызны экранга юнәлтерсез һәм сез анда Роберт абый Миңнуллин язган җырлардан сүз тизмә чыгачак. Сез бу сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. икенче өлешне башлыйбыз, җәмәгать. Карыйбыз, укыйбыз һәм җавап бирәбез. Гөл синең янда. Гөл синең янда. Гөл синең янда. Алга таба ашыгалы сүзләрне мин гөл синең янда. Уем белән мин гөл синең янда. Бүген бөтенесе дә уем Бу белән багышлау. әллә кайда. Уен коралы белән. Багышлау дип атала бу. Багышлау. Дөрес. Афәрин. Кем белер микән дигән, әлбәттә Илгиз абый білде. Ринат Валиев кие, Роберт Миңнуллин сүзләре. Әлеге җыр яңалыкта булгандыр. Менә шундый матур җырлар иҗат итә икән безнең Ринат абый Вәлиев. Рәхмәт аңа. Без җәмәгать икенче өлешнең икенче соравына күчәбез. Якка таба. Якка таба. Син яшәгән якка таба. Бутлар. Унытмагыз, уен коралы белән җавап бирәбез. Әгәр бик сагынсаң,
Oyun kralı bilen Aygül birinçirek buldu. Aygül oldanırak buldu oyun kralı bilen. Eğer meni bikta olsa. İyi. Tügel cevap. Aygül Elizabet'e rahmet aytam. Hem özüne 10 balın ala. 10 bal. Bu жерінде бик шулай популяр жер. Мына безнең дустыбыз Ринат Губайдуллин язды. Бик аны Ринат хәзер безнең арада шулай юк. Халык арасында бик киң торган жер бу, бик сагынсаң. Күп җырчылар башкара аны. Бек матур жыр. Әйдәгез әле, рәхәтләнеп, бергәләп җырлап китик әле. Әлеге җырны. Шундый матур жыр. Тамашачыларыбыз да безгә кушылып җырлап утыралар дигән теләктә алга таба барабыз. Алда 3нче сорау. Кайда калды дигән сүз тезмә. Барыгыз да бик яхшы белә. Уен кралы белән. Кайда калды әниләр? Бүтенесе Газинур абыйга әйтә. Тот кралыны диләр. Тот Газинур абый. Тай бу тиге, тайдар. Әйдәгез. Газинур абыйга мөмкинлек бирәбез. Ниһаят, сезне көттек без. Şanalar короче. Ягъни кимне төшерәләр? Килен төшкәндә. Килен төшкәндә Газинур абый. Тиге җавап өчен аңа 10 бал тәбриклик әле җәмәгать. Рим Ибрагимов җырлый.
Китте. Менә шулай киленнәрне төшерәләр бездә. Шулай итеп инде безнең икенче өлештә азагына якынлашты. Димәк инде парлак мизгел вакыты икенче уенчыбызга Айгөл Гардисламовага килеп җитте. Нәҗип абый, Роберт абыйның иҗатташ дуслары янында Айгөл ничек килеп эләкте? Сөйләп китмәссез микән? Роберт Миңнуллинның әлбәттә популяр җырлары бик күп. Һәм шулар белән бер рәттән аның сирәк яңгырый торган безнең классик композиторларыбыз иҗат иткән җырлар да бар. Менә без инде тапшыру барышында Рөстәм Яхинның җырын ишеттек, Мөфтәдим Гыйлаҗевның җырын ишеттек, Ринат Валиевның. Аның иҗатына, Робертның иҗатына бик күп композиторлар игътибар иткән һәм көй язган. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә мин шулай ук безнең классик композиторларыбызның әсәрләрендә кертергә тырыштым. Сирәк яңгырый торган җыр, әнкәйләргә багышланган җыр, Рөстәм Яхин музыкасы. Бу җырны әзерләр өчен мин Айгөлгә мөрәҗәгать иттем. Мондый ишракларда әлбәттә профессионал җырчыларга мөрәҗәгать итмичә булмый. Айгөл бик теләп, риза булды моңа. Менә хәзер без ул җырны җырлап килдек. Роберт Миңнуллин сүзләре, Рөстәм Яхин музыкасы, әнкәйнең ак чәчләре. Бик зур рәхмәт сезгә, Нәҗип абый. Ләкин җырга күчкәнче без инде әлбәттә Айгөлнең бәхетен сынамый булдыра алмыйбыз. Уеныбызның кагыйдәсе шундый. Әйдә, Айгөл, игътибарыңны экранга юнәлт һәм җаныңа хуш килгән уен коралын сайлап әйт. Балалар алмашынып тора. Газинур абый әйтмәкче булган кебек монда, гел. Бәрмә уен коралларын тәкъдим итәләр Айгөлгә. Скрипканы сайлыйм. Динәне сайладым. Якташлар бит, мөслим кызлары. Аши Гализин Харшин. 10 бал. Бик яхшы. 10 бал булгач та Айгөлдә безнең инде уже 40 бал булды. Әйе. Тәбриклик алкышлап алыгыз шушы урында. Парлак мизгел. Әнкәйдә картайган инде, чәчләрендә агырган. Нур сибелә, нур чәчелә, нур бөркелә алардан. Бик килешә акларында, сагынам карасында. Мин артыккан чәчтә бардыр, ул чәчләр арасында. Әнкәйнең аппак чәчләре агарган безнең хакка. Ул һаман яктыра бара күңеле җанакка. Сыкланып карап торырлык күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши аңлыйбыз. Сыкланып карап торырлык күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши аңлыйбыз. Сыкланып карап торырлык күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши аңлыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши аңлыйбыз. Сыкланып карап торырлык Айгөлнең җырлавына. Искиткеч матур җырлады бит дуслар, алкышлык әле үзенә.
Нәҗип абый кемгә ышанып тапшырырга беләйин ул дип хуплап, мактыйсым киләле үземнең якташым Айгөл Гардисламованы. Тапшыруыбызның моңлы сандугачы халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Гардисламова. Мөслим егетләре кызлары нашар җырлый алмый инде алар. Рәхмәт сезгә. Алга таба барабыз. Алда 3нче өлеш. Бу өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларны төшергән һәм дә төшергә риза булган һәркемгә үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу язмаларда алар бернинди әзерлексез таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Әйдәгез, уеннардан югалтмыйк, зиһеннәрне чуалтмыйк, 3нче өлешне башлыйбыз. Игътибар белән карыйбыз беренче видео язма. Бик яхшы яшерә Артем исемле егет, бу бик яхшы яшерә. Шулай да Илгиз абый белеп алды. Исән сау бул әни. Исән сау бул әни. Әлбәттә. Тәбриклибез. Язган бит, конечно, белә. Төгәл җавабыгыз өчен сезгә 10 балл, нәтиҗәдә 40 балл. Бу җырның да беренче башкаручысы менә достым Газинур булды. Газинур аны бик матур итеп башкарган, шуннан бүтән җырчылар ишетеп алып, Хайдарбеков та яздырды буга егет. Күп кенә җырчылар башкарды. Ну, бары Газинур ул җырны дөньяга чыгарды. Рәхмәт сиңа достым. Искиткеч матур җыр. Ой, рәхмәт сезгә Илгиз абый, Роберт абыйга аеруча да зур рәхмәт. Әлеге җырларыгыз өчен зур рәхмәт. Икенче видео язманы карыйбыз. Әнкәмнең дугалары. Әйе! Илгиз абый ник сөенде? Сезне ни кадәрлек ихтирам итәләр, яраталар Илгиз абый. Айгөлгә 10 балл истибез, нәтиҗәдә аның 50 балл. Sağlık ile, yağlı ile,
рәхмәт. Егетләр, кызлар, безнең тапшыруыбызның соңгы сорауы да килеп җитте. Әйдәгез, кайсыгыз әлеге сорауга өлгеррәк булып җавап бирер икән? Яшьлек яларым, Илгиз абый, тыңлыйбыз. Яшьлек җылларым, тайда кайдасыз? Ничек дип әйттегез исемен? Кайдасың яшьлек җылларым? Менә шулай. 50 балл. Тәбриклибез Илгиз абыйны. Рәхмәт. Шушы урында инде, дуслар, тапшыруыбызның музыкаль-инструменталь ансамбленә дә рәхмәтләребезне җиткереп китик әле. Бәрмә уен кораллары Рөстәм Якин, Марсель Шамсутдинов, Дина Закирова, Нәҗип абый Бәдретдинов. Рәхмәт сезгә. Шулай итеп, мөхтәрәм дуслар, безнең инде 3нче өлештә озагына якынлашты. Сөз 3нче уенчыбызга Газинур Фарухшинга килеп җитте. Газинур абый, сез Роберт Миңнуллинның бик күп җырларын җырлаучы, җырчы һәм дә инде аның белән гомумән яхшы таныш та дип беләм. Шулай ук хатирәләрегез белән уртаклашып китмәссезме? Чыннан да Роберт абый белән танышлык бик күптәннән булды, яшь вакыттан ук. Әле мин Казанга укырга килгәнче үк Актанышта күрешәдерик. Аннан соң 88нче елны Татарстанның Башкортстанда әдәбият көннәре булган иде. Без бергә булдык. Яй көне Башкортстанда. Анда Наҗар абый, Нәҗми дә бар иде. Бик күп Башкортстан язучылары. 10 көн буе бергә йөрдек, сәнгать әһелләре инде. Аннан күбрәк аның җырлары минем туган кебек Илгиз Закиров бар. Ул күп язды инде Роберт абыйның сүзләренә. Шул укыган чорда бик күп җырлар яздырдык инде без. Ул 80нче елдан 86нчы елга чаклы бик күп. Максат Гомәров белән Рамил Бахаутдинов дигән консерваториядан Юпитер баяны урлап алып чыгып, радиога барып яздырадыр. Репертуарыгызда булган иң яраткан җырыгыз? Бүген җырлыйсы җырыбыз "Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта" дип атала. Илгиз Закиров та шул сөндә, Роберт абый Миңнуллин да шул сөндә, ул шул җырда бөтен матурлыкны әйтеп биргән. Без түземсезлек белән көтеп торабыз. Инде хәзер сезнең җырлаганны, Газинур абый. Булдыра алсак диген. Ләкин әле бәхетегезне сынайсы бар. Экранга карагыз. Шулаймы? Карыйбыз. Куркыныч яңгыраса да куркыныч түгел, инде сез аны беләсез. Баллар алмашынып тора. Минем дустым Фагил бик оста уйный бунау саксофонда. Шигали Зинхаришин саксофонны. Тіпсін, 30 килеп шықсын. Мұғжиза бұлызлар, мұғжиза. Ой, рәхмәт. 30 бал үстәле, нәтижеде 40 бал. Тәбриклик әлі, тәбриклик. Газинур абый ул 100 балға да лайықлы. Барлық мизгел.
Nişik taşlap gidim, nişik yalnız idim, sün boyunda üsken dallarını. Ala şişmelerde, bilmem nişlerge de, taşlap gide almamalarını. Gitsem tuban yoktan, şidde bekit tapmam, yaşar mingil canlı dilgede. Jırlayım tuğan yokta, jırlayım sizning hakta, koyunlarım bilen birgele. Jırlayım tuğan yokta, jırlayım sizning hakta, koyunlarım bilen birgele. Şırlar idi, yılaşırlar idi, min dallarga tuğan diyerli. Eğer gitsem olar, yankiler dallar, gideşekler mina yerim. Gitsem tuğan yoktan, şidde bekit tapmam, yaşar mingil canlı dilgele. Jırlayım tuğan yokta, jırlayım sizning hakta, koyunlarım bilen birgele. Tuğab üsken şuşı, yurtның min bir kışı, giderge dip kanat kağınmam. Kaygı şadlıklarım, şadlık sağışlarım, jibermezler tuğan yağımdan. Gitsem tuğan yoktan, şidde bekit tapmam, yaşar mingil canlı dilgelem. Jırlayım tuğan yokta, jırlayım sizning hakta, koyunlarım bilen birgelem. Jırlayım tuğan yokta, jırlayım sizning hakta, koyunlarım bilen birgelem. Ишмасам Power. Менә ичмасам тапшыру дип әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар. Ул сүз мәгънәсе, ул көй авторы, ул башкаручы бөтенесе дә менә тәңгәл килгән. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Менә күреп торасыз, хөрмәтле тамашачылар, ике уенчыбызның да беренче уенчы, икенче уенчы 50 балл. Димәк, бу очракта Нәҗип абый нишлибез? Хәзер мен Роберт Миңнуллин сүзләренә бер җыр уйныйм, бер көй уйныйм. Аны мөгаен берсе дә белмәс. Белгән кеше җиңүче була, инде белмәсәләр, берәү дә җиңүче булмый. Ого! Нәҗип абыйыбыз куркытып куйды, берәү дә Müğallim белмәс. bilsə gənə deysən indi. Müğallim üzü bilsə gənə. Яратырга килдек без бу җиргә. Молодец. Яратмыйсызга ярамый, яратыгыз. Яратыгыз! Афарин! Yaradığız tuğan ilimizi, yaradığız tuğan telimizi, bir niyede yaramay, merhametsiz yaşav yaramay, bir niyede yaramay, merhametsiz yaşav yaramay. Bu alkışlar bizning aygılımızga, ona 10 bal üstələ nəticədə onun 60 bal. Hürmetli tamaşaçılar, siz bilmisiz, bugün әле безнең бик дәрәҗәле кунагыбыз бар. Ул да булса Роберт абый Миңнуллинның кызы Таңсылу Сабирова. Дөресен генә әйткәндә, миңа әтинең якты истәлегенә багышланган нинди генә чарада катнашырга туры килсә дә, мин һәр вакыт икеле хисләр кичерәм.
бір яқтан әтинең бүген безнең арада булмауы әлбәттә моңсу хисләр уята миндә. Әле дә менә тапшыру барышында шушы күңелнең иң нечкә кылларына тиярлек җырларны тыңлап утырганда да тыелып булмады. Ләкин шул ук вакытта шушындый матур тапшыруларның булуы, шушы берсеннән берсе талантлы җырчыларыбызның әтинең иҗатын хөрмәт итеп, аның мәңгелек җырларын шушлай искә алып, аны онытмаулары, аны җырлары аша безнең арабызда яшәтүләре әлбәттә сөендерә, әлбәттә шатландыра. Шуңа күрә мин сезнең һәрберегезгә үземнең шиксез рәхмәтләремне җиткерәм. Дөресен генә әйткәндә, әти бүген безнең арабызда булса күпкә күңеллерәк булыр иде. Ул җырларга гомумән беркайчан да битараф булмады. Шулай ук үзенең шигырьләренә иҗат ителгән җырлары да аңа бик кадерле иде. Ни өчен дигәндә, аларның һәрберсенә аның күңел кичерешләре, сагыш моңнары салынган шул. Җырларым, сез татлы елларым, җырларым, сез якты юлларым, җырларым, сез күңел моңнарым, җырларым, сез күңел кылларым, җырларым, сез маңгай сырларым, җырларым, сез гомер кырларым, җырларым, мин сезне күп чакта күңелем тулганда җырладым. Җырладым мин сезне. Җырларым дип яза ул үзенең бер җырга әйләнгән шигырендә. Гафу итегез. Һәм рөхсәт итсәгез, бүген мин биредә катнашучыларга, алып баручыларга, барыгызга да әтинең 2 җыентыгын бүләк итеп тапшырыр идем. Аның берсе күптән түгел дөнья күргән әтинең соңгы елларда язылган шигырьләре тупланган җыентык. Ә берсе 2008 елда чыгарылган җырлар китабы. Безнең мөхтәрәм дуслар, тапшыруыбызның төп җиңүчесе Айгөл Гардисламова. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, миңли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә безнең җиңүчебез. Рәхмәт сиңа, Айгөл. Һәм инде безнең бүләкләр моның белән генә шикләнми. Роберт абыебызның менә шундый яңа матур китапларын сезгә Таңсының үзе бүләк итә. Рәхмәт итегез. Рәхмәт. Әлеге сихри кичәләр еш-еш кабатлансын дигән теләктә әлеге бүләкләрне кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Шулай итеп, мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге матур тапшыруыбызны тәмамлар вакыт та килеп җитте. Без бүгенге чыгарылышыбызны Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин истәлегенә багышладык. Күреп торасыз, аның шигыренә язылган җырлар халкыбыз күңелендә яши. Җырлык әле тапшыруы халык иҗатына нигезләнә. Димәк, киләчәктә дә Роберт абыйның җырлары